Dini bilim бирү мәсьәләләре хакында уртага салып, Ак мәчеттә фән галимнәре белән дин галимнәре очрашты. Рухи яктан нык булырга дин ярдәм итә. Ак мәчеттә узган конференциядә дин әһелләре шулай дип белдерде. Беренче халыкара фәнни-гамәли конференция җәмгыять тормышын тоткарландыруда ислам диненең әһәмиятен ачыклауга багышланды. Дин һәм фән галимнәре дини белем бирү, исламның бүгенге проблемалары, намуслы шәхес үстерүдә ислам дине роле сорауларын күтәреп чыктылар. Конференциядә Россия, Төркия, Словакия галимнәре катнашты. Тулырак хәбәрчебез Айгөл Юнусова сюжетында. Фәнни-гамәли конференция шәһәр имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт дугасы белән ачылды. Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда исламның әһәмияте дип аталган әлеге конференция фән галимнәре белән дин галимнәренең очрашуы. Биредә Төркия, Словакия һәм Россия белгечләре фикер алышты. Türkiye'den. Мин Төркиянең Адыяман университетыннан килдем. Чыгышым җәмгыять мәдәниятендә исламның үзенчәлекләренә багышланган. Бүген кызганычка каршы дәүләтнең диннән аерылуы күзәтелә. Фәнни эшемдә шушы проблемага игътибар итәм. Бүген дин өлкәсендә иң зур проблемаларның берсе дини белем бирү. Россия Ислам институты ректоры фикеренчә, дин зыялылары дәреслекләр бик аз. Бу укыту дәрәҗәсен төшерә. Әлеге проблеманы чишү максатыннан мөселман мәгариф системасында белем бирү стандартлары яңартылды. Дөньяви мәгариф системасында бүгенге көндә без белгечләрне хәзерләгәндә аларның нинди компетенция бирергә тиешбез. Без дә шуларны эшләде. Гарәп тел өлкәсендә ул гарәп телен күпме белергә тиеш. Дин өлкәсендә ул нинди өлкәләр бүген актуаль аларга игътибар итәргә. Һәм шуңа күрә менә стандартларда барысы да инде язылган. Дин милләт белән тыгыз бәйләнештә тора. Бүгенге татар егет-кызлары үз гореф-гадәтләрен, йолаларын беләләрме? Әлеге сорауга төгәл җавап бирү авыр. Академик Мирфатих Закиев моны яшьләрнең телне белмәү белән аңлата. Без ислам динендә кулланып һәм иҗтимагый тормышыбыздагы татарның ролен күрсәтә, яшьләрне татарча сөйләтергә өйрәтергә тиешбез. Татарча сөйләүчеләр күпме булса, халкыбызны саклау шул дәрәҗәдә ныграк, яхшырак, нигезлерәк барачак. Яшьләргә дини тәрбия бирүгә Ак мәчет зур өлеш кертә. Аның мәдрәсендә 300-гә якын шәкерт белем ала. Аларны югары белемле мөгаллимнәр укыта. Мәчеттә шулай ук дини чаралар даими оештырыла. Мәчет горурлана ала үзенең шәкертләре белән, мәдрәсәсе белән. Шушы мәчет каршында мәдрәсә бар бит инде. Гаҗәп хәл бит бу. Шуларга 3 ел буена белем бирәләр. Киләчәктә шушы халык арасында йөзеп эшләячәк кадрлар бит алар. Динне белүче, безнең итагатьне, безнең шәригать нормаларын белүче. Конференциядә катнашучылар, кунаклар игътибарына борынгы тәңкәләр, татар халык киемнәре, шамаилләр күргәзмәсе тәкъдим ителде. Төп экспонат Коръән китабы. Биредә татар ашларынан авыз итәргә дә мөмкин иде. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.